Исәннәрмесез, саулармысыз, дуслар? Безнең студияда җылы, рәхәт һәм без шоу-без тапшыруын төшерә башлыйбыз. Аурамда шып-шын декабрь. Солкын, қорлы, буранлы, бозлавык. Шоу-без тапшыруында исә кайнар музыкаль яңалыклар. Бу тапшыру чыгарылышында Раил Садриев декабрь җитүгә бәкедә кыена башлый. Салават Миннеханов төшерә башлаган клибын ни өчен туктатып торган? Сезнең һәм безнең яраткан җырчыбыз халык артисты исеменә лаек булды. Сүз кем турында бара? Фирдус Тимаев ялгыш басып аягын авырттырган. Рөстәм Асаев кем өчен чыршы бизәгән? Рус эстрадасының иң сексуаль төркеме Viagra таркалу алдында. Сәбәбе нидә? Танылган модельер Рөстәм Исхаков бу сезонда зәвыклы итеп киенү серләрен ачты. Без аның янына үзебез барып, киемнәрен үз күзләребез белән күреп кайттык. Һәм сезгә дә карарга тәкъдим итәбез. Ел вакыйгасы татар җиренә хәтле санаулы көннәр генә калып бара. Бу хакта безнең тагын бер сюжетыбыз. Һәм һәрвакыттагыча шоу-без тапшыру сезгә беренчеләрдән булып клипның өр-яңа премьерасын тәкъдим итә. Солкын кышны безенә бетермибез. Калын киенү шуңа да карамастан солкын тидерүләр чыры буларак кабул ителә ул. Ә менә бу сатира театры җитәкчесе Раил Садриев кышны бәкедә кыеныр өчен көтеп ала икән. Әлеге хәлнең тамырлары ерак 1995 елга барып тоташа. Тормыш иптәше белән Раил абый 9 еллар чамасы бала таба алмый интеккәннәр икән. Менә шуннан соң Раил Садриев сәламәт яшәү рәвешен алып бара башлаган. Алар хатыны белән шулай бәкедә кыенгалап, саф һавада яшергәннәр. Һәм әле балалары туарга 3 көн калагына да хатыны бәкегә чумып чыккан. Ә инде балалары туганнан соң бер атналык сабыйны шулай ук салкын суда кыендырганнар. Менә шулай проблеманы үзгәртә алмасаң, аңа карата карашыңны үзгәртәләр. Раил Садриев та кышны яратмавын шулай үзгәртеп, аны хәзер көтеп ала башлаган. Барысы да бит безнең кулда. Хәрәкәтчән җырчы дигәндә безнең күз алдыбызга гел Мөнир Рахмаев килеп баса иде. Ләкин соңгы айларда аның популярлыгын Нурлат егете бәрә төште ахрысы. Аллар күрдем, алмадым дип сикрә-сикрә бии җырлаучы Фирдус Тимаевны халык бик тиз арада үз итте. Әллә күз тидергәннәр шунда, әллә үзенең игътибарсызлыгы аркасында Фирдус Тимаев бу араларда аягын авырттырган. Үзләренчә әйтсәк, аягын каймыктырган. Тик аягымны авырттырдым дип, әлбәттә Фирдус Тимаев күп санлы гастрольләреннән баш тартмаячак. Димәк, ул сезнең авыл, район шәһәрегезгә дә килеп чыгыр һәм рәхәтләнеп тыпырдый бии җырлар дип уйлыйм. Ә инде соңгы яңалыгына килгәндә, Фирдус әле күптән түгел генә үзен татар җыры номинантлары исемлегендә буласын белеп алган. Шуңа егет бу араларда гел канатланып йөри. Ә без нәрсә? Без әлбәттә Фирдускә аягының тизрәк төзәлеп, татар җыры сәхнәсендә тыпырдый биеп җырлавын теләп калабыз. Шушы көннәрдә татар эстрадасы Путинына Татарстанның халык артисты исеме бирелде. Нәфкать Нигъмәтуллин үзенең кабатланмас моңы белән тамашачы күңелен инде күптән яулап алды дип әйтә алабыз. Президент имзалаган хатта ул татар музыкасы сәнгатен үстергә зур өлешен керткәне өчен мактаулы исемгә лаек дип белдерелде. Шуннан да дистәләгән альбом чыгарган, йөзләгән хит яздырган Нәфкать әфәнде моңа лаек дип әйтә алабыз. Һәм инде әлбәттә biz аны әлеге зур исеме белән, зур җиңү белән чын күңелдән тәбриклибез. Нигъмәтуллинга без киләчәктә дә тамашачы мәхәббәте һәм хит җырларының күп булуын теләп калабыз. Шоу-бизнеста 1999 елдан бирле эшләп килүче бердән-бер кабатланмас һәм сексуаль трио Viagra таркалу алдында. 12 ел эчендә әлеге төркемдә 13 кыз алышынып өлгергән. Бары тик Альбина Джинабаева гына даими солистка икән биредә. Тик монда серләр тирәнрәк. Барыбызга да мәгълүм булганча, Альбина продюсер инесе Валерия Меладзе белән бик якын мөнәсәбәтләрдә тора. Аларның хәтта уртак уллары да бар. Тик бүген сүзебез ул хакта түгел. Моңарчы Viagraның һәр җырлары диярлек хит була торды. Ләкин соңгы араларда Константин Меладзе Viagra төркеменең киләчәген күрмим дигән фикер җиткерде. Димәк, яңа елдан соң без ир-атларның җаннарын эзәрлек әлеге трионы күрә алмабыз шикелле. Ә кем белә, бәлкем бу әлеге төркемнең исемен өскәрәк калкыту өчен уйлап чыгарылган тагын бер пиар гынадыр.
Шоу-бизнес яңалыкларын дәвам итеп. Салават Миннихановны без җырчы дип кенә түгел, әле клипмейкер дип та атый алабыз. Чөнки ул эстрадада Гөлназ Султанова һәм Эльвинага да клип төшергән кеше. Һәм күптән түгел генә Салават үзенең ялгызлык арада дип исемләнгән җырына клип төшерә башлаган. Тик әлеге клипны туктатырга мәҗбүр булган. Ни өчен дигәндә, Салаватның әлеге клибында төп рольне әкияти геройлар уйныйсы икән. Шулай ук бу клипта кояш кирәк. Ә хәзер кыш салкын, шуңа күрә дә без язны көтәргә булдык дип сөйли Минниханов үзе. Ә бәлкем сәбәп бүтәндәдер. Салават сүзләренчә, әлеге клип бик кыйммәтле. Бәлкем Миннихановның акчасы бетеп киткәндер. Менә анысы безгә мәгълүм түгел. Соңгы яңалыкларны без сезгә алга таба җиткерә барырбыз. Әлеге яңа елга кадәр вакыт шактый булуга карамастан, җырчы Рөстәм Асаев инде чыршы бизәгән. 35 яшьлек җырчыга чыршы бизәү нәрсәгә инде ул диярсез? Аңа түгел, аның кичкенә улы Мөслимгә кирәк бу эш. Хәзерге вакытта җырчы үзенең улы белән көн саен диярлек чыршының уенчыкларының урыннарын алмаштыру белән мәшгуль икән. Менә шулай итеп уенчыкларның комбинациясе гел үзгәреш кичерә икән. Инде яңа елга хәтле мескен чыршыгына түссен. Шоу-biz тапшыруның традициясе буенча без сезгә һәр тапшыруда өр-яңа клип тәкъдим итәбез. Әлеге клипны сез беренче тапкыр күрәсез, димәк сез хөкемдар дигән сүз. Үзегезнең фикерләрегезне барысын да безгә язып җибәрә аласыз. Димәк, игътибар, премьера.
Татар җыры диюгә без иң беренче чиратта җырлар турында сөйли башлыйбыз. Һәр елдагыча номинантларның исемнәрен барлыйбыз. Бүген иҗаттан бераз читләшеп, татар җырының башка ягын, шоу элементларын санап китик әле. Татар җыры ул йөзләгән кеше катнашында сәхнәгә куела торган зур тамаша. Видеооператорлар, тавыш операторлары, ут куючылар, дистәләгән техник эшчеләр, бэк-вокал, музыкантлар, биючеләр. Соңгыларына килгәндә аларның репетицияләре инде сентябрь аенда башланып китә. Татар җыры фестивален оештыручылар һәрвакыт профессиональ бию коллективларына мөрәҗәгать итә килә. Күп еллар дәвамында фестивальне ачу, ябу кебек җаваплылык Дорога из города бию төркеменә йөкләнде. Шулай ук танылган бию коллективлары арасыннан Мгновение, Вегас, Казан кичләре коллективлары да фестивальдә берничә ел рәттән чыгыш ясады. Быел исә зур сәхнәдә Рай, Каликория, Ю-13, Крылья бию төркемнәрен күреп булачак. Һәр бию номеры иштәлекле, кабатланмас һәм җырга туры килеп торырлык булачак дип ышандыра фестивальне оештыручылар. Әлегә без сезгә бары репетиция мизгелләрен генә күрсәтә алабыз. Инде ахыргы нәтиҗәсен исә сез үзегез 22 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә килеп, яисә TMTV каналыннан күрсәтеләчәк Татар җыры фестиваленең турыдан-туры трансляциясеннән күрә алачаксыз. Тапшырубыз шоу без яңалыклары дип аталганга, әйдәгез алдагы бүленешне дә Дибер Шатыр җыры белән игълан итик. Ә хәзер була реклама. Татарстанның бер авылында туып үскән гап-гади бер авыл егете хәзерге вакытта мода дөньясында зур урынны биләп тора. Рөстәм Исхаков исем-фамилиясын, брендын Казанда гына яшәүчеләр түгел, ә чит як төбәкләрдә яшәүчеләр дә бик яхшы белә. Татар дизайнерының популярлык сире нәрсәдә? Гомумән, аның оригиналь костюмнары ничек иҗат ителә? Әйдәгез, үзеннән сорыйк. Эксклюзив күлмәкләр, натураль тукымалар, төрле төсләр. Буларның барысыннан да әлбәттә һәр хатын-кызның да башы әйләнә. Кибет һәм кибет кенә дә түгел. Бүген без модельер танылган Казан модельеры Рөстәм Исхаковның кибетендә кунакта. Аның күлмәкләре белән, аның үзе белән хәзер без якыннанрак танышырбыз. Киттек. Гап-гади дип әйтик, авыл егете менә сез име? Сез менә шушы популярлык дип әйтим. Шушы мода өлкәсендә зур үрләргә менә кайдан башланды? Менә ул точка начала диләр бит менә башлангыч нокта. Каян булды, кемдер бәлкем этәргеч ясагандыр. Кемдер этәргеч ясагандыр дип әйтә алмыйм. Гомумән балачак инде авылда узды. Авылның ул теге басулары, урманнары, кырлары, әлбәттә инешләре, теге кызлары, үрдәкләре белән барсы бергә әлбәттә ул теге менә духи яктан ничектер инде мине кунатландыргандыр. Аннан заманасы дагы теге ул күбрәк перестройка заманына туры килде минем теге сәнгать училищесын битергән вакытка. Ул вакытта мода театрлары бөтен Рәсәй буенча төрле показлар белән, аннан гүзәллек конкурслары бөтен шәһәрләр буенча ничектер яңа беренче чит ил мода журналлары чыга башлады. Менә гомумән шушы вакытка туры килде ул минем теге рәссам һөнәренә уку сәнгать училищесында ничектер менә бер этәргә шул показларга барып, теге Зайцевның показларын күреп, ничектер миндә мода өлкәсендә әзрәк үземне сынап карасам дип беренче эскизлар, аннан соң ошап китте, тагын ясый башладым. Аннан кешеләргә ошап китте, аннан соң сатыла башлады, кие башладылар. Шулай китте ул үзе. Быел Кара су еланы елы дип әйтәләр. Ишеттеңме сен? Минем ишеткәнем бар, елан елы дип кенә, теге Кара су дигән ишкәм юк. Кара су еланы. Ну, еланның җир еланы буладыр инде күрәсең, мин үзем белмим. Теге зоологияның бегиме. Менә шулай дип әйттеләр инде. Кара су еланы елы дип. Шуңа күрә бу елны
кора төстә, куе зәңгәр төсләрдә кошыларга киңәш итәләр. Кара ул ялтыравыклы булырга тиешме? Ачыкмы нинди? Минем аңлавымча, теге су еланы булгач, ул ялтырарга тиештер инде әзрәк. Теге судан елан чыкса да, аның биттәне әзрәк юешләнеп, ялтырап тора. Шуңа күрә минем уйлавымча, минем монда бар, ул күрсәтим әле. Хәзер. Бик түргә узарга туры килә инде. Минем аңлавымча, менә монышы ялтыравыклы, ул су еланына бик туры килә торган күлмәк дип уйлыйм. Гомумән яңа елда гына түгел, быел кыш көне нәрсәләр киергә җылы да булсын, ул менә уңайлы да булсын. Әлбәттә, кышкы коллекцияны ясаганда мин уйлыйм ул турыда. Безнең бит кышлар да теге җиңе кыш дип әйтеп булмый. Европада күбек 30 градуслар була. Шуңа күрә әлбәттә теге күбрәк йон тукымалардан тегелгән күлмәкләр турында да уйларга кирәк. Шулай ук ул күлмәкләр бик матур булырга тиеш. Теге кат-кат киендерәсе килми кешеләрне шулай бит. Ул төсләре дә матур булырга тиеш. Шуңа күрә һәр коллекциядә нинди дә булса яңа төсләр кертеп, яңа фасоннар уйлап, хатын-кызны хатын-кыз итеп калдыру бик мөһим дип уйлыйм. Мине игътибар иттем, монда шалбарлар юк. Шалбарлар бар. Шалбарлар бар, бик күп дип әйтә алмыйм. Күбрәк соңгы вакыт хатын-кызлар, яшь кызлар барсы да күлмәк сорый. Шуңа күрә безнең коллекциянең 80% күлмәктән тора. Көндә кия торган күлмәк, бәйрәм өчен күлмәк, коктейль өчен күлмәк, эшкә, офиска йөрер өчен күлмәк, һәр вакыт күлмәк. Шалбарлар бар, ул шалбарлар да хәзер әзрәк үзенең фасонын үзгәрттеләр минем коллекцияда. Минем ул шалбар озын итәк белән шалбар арасында тора. Менә мин хәзер сезгә фасонын күрсәтермен. Оператор күрсәтә алса, күрәсеңме, моның аска таба бик киңәйеп киткән. Шуңа күрә менә бай туры басып торганда, ул теге озын итәкне хәтерләтә. Йөргәндә инде күренә, шалбар икәне күренә. Җылы күлмәкләрдән нинди күлмәкләрне мисал итеп күрсәтә аласыз? Мисал итеп күрсәтәм. Бу бик гади күлмәк. Куе зәңгәр йон тукымадан, трикотаж тукымадан тегелгән күлмәк. Трикотаж ул теге хәрәкәт күп хәзерге заман кызлары, хатын-кызлары бик күп хәрәкәт итә, шулай бит. Күбесе рульдә хәзер. Шуңа күрә ул менә уңайлы булу беренче урында тора. Шуны истә тотып, коллекция ясаганда мин күбрәк трикотаж тукымалар кулланам. Миңа кайберәүләр әйтәләр, Рөстәм, менә сез үзегезнең коллекцияда татар буларак, әзрәк теге татар темасын күрсәтергә. Милли төсмерләр. Мин әлбәттә ул милли темаларны күрсәтәм. Бик ничек дип әйтим. Теге бер вакытта да алтын тюльпаннар шиккәнем юк. Менә әйтик, менә бу двойка дип әйтәбез инде. Ике нидән тора торган? Ике элементтан. Бер яктан менә мондай гади блуза. И аңа менә кушыла торган шушындай жилет дип әйтсәк тә була. Тишек яулык дисәң дә була инде моны. Аксессуарларны без монда күрдек, сез үзегез ясыйсызмы яисә мәсәлән ременьләрне буларны бу баш киемнәре. Баш киеме дип әйтеп булмый инде моны. Бу күбрәк аксессуар, шулай бит. Менә кара төстәге роза чәчәге фетр белән эффект тукмадан эшләнгән, төрле каурылар. Бу күбрәк инде бәйрәм өчен эшләнгән шляпа. Бәйрәм өчен, сәхнә өчен, шулай бит. Нинди дә булса теге тантаналарга барыр өчен. Менә бу шляпаны безнең өчен, менә монда безнең Рөстәм дигән маркировкасы бар. Мәскәүдә сәләтле шундай кызлар шляпалар ясыйлар инде шундай менә.
Монда эшләпәләрне татар эстрадасында Лилия Муллагалиева, Ирке Киргерт аларны сезгә җибәрергә кирәк. Кубалар бездә анда эшләпәләре. О. Бик күркәм әйе. Шулай ук менә алар теге Менә натураль бу натураль таш дигәннәр. натураль таштан эшләнгән. Менә монсасын минем горурлыгым диме, гордость. Горурлык. Минем горурлыгым бу. Моны безгә Франциядә бер кыз эшли. Бу кул эше, эксклюзив. Шундый матур менә теге эре хәзер бу трендта, мондый тренд дип әйтәбез без модада. Гадирәк әйткәндә. Шундый зур калилар. Менә әйтеп узасым килә, теге мода артыннан куучыларга менә хәзер аңа игътибар итегез, киләсе җәй сезонында дагы бу тренд бик актуаль булып калачак. Теге зур маркаларда Gucci, күп маркаларда Prada, карасагыз җәйге коллекцияны, хәзер анда шундый зур таш, мондый калилар бар. Шуңа күрә бу бик актуаль бүгенге көндә. Һәрбер күрмәк ул эксклюзив күлмәкме яисә ул бердән-бер генәме яисә мәсәлән ул берничә дана булып тегеләме? Иң күбе ике. Бу дөнья күләмендә әлбәттә бик аз. Күп маркалар бит теге бөтен дөньяга тегелә. Шуңа күрә алар белән чагыштырганда безнең эксклюзив дип әйтә алам. Менә бүген безнең клиентлар күлмәк сайлаганда сорадылар, бу күлмәк берме? Мәйтәм, юк, ул ике иде. Менә әле бүген иртән генә берсесен үзенең кызына бүләк итеп, Мәскәүдән килгән эшкуар алып китте Мәскәүгә. Әлбәттә, монда калган күлмәк белән Мәскәүдәге бер очраша алмаячаклар. Уйламыйм, бу фантастика булырга мөмкин инде. Андый очраклары кайда булса очрашу. Ну, без тырышабыз теге кеше очрашмасын, индивидуаль эксклюзив безнең өчен ул бик мөһим, бик зур игътибар бирәбез без. Һәм тагын бер шундый мөһим бер момент, диме? Хәзер менә кеше карый, алырга теләсә, үзенә күлмәк сайларга теләсә, моннан бәяләре ничә сумнан ничә сумга хәтле, шулай уртача бәяләрне әйтеп. Менә уртача бәя 25 мең. Уртача бәя. Менә сиңа ошаган күлмәк, синең күзең төшкән күлмәк 46 мең булды. Мин ничендер күзем гел кыйбат әйбергә төшә. Төрле бәяләр бар. Менә 15 меңнән башлап, менә 25, 46 да бар, пальтоларга килгәндә инде. Алар 50-56 шул тирә. Ну, менә нәрсәгә дә булса, ирешергә теләгән яшьләргә, Рөстәм, сез нәрсә әйтә аласыз? Нәрсә эшләргә кирәк? Менә бер 3 кагыйдә, шундый уңышка ирешкән кешедән 3 кагыйдә. Хыялланырга кирәк. Аннары соң бер вакытта да үзеңнең хыялыңнан борылырга кирәкми. Өмет итәргә, хыялланырга, алга барырга, бик нык яратырга үзеңнең эшләгән әйбереңне, аннан соң акча турында уйламаска. Менә иң мөһиме. Ни өчен шулай дип әйтәм? Күп яшьләр белән очрашырга туры килә. Күбесе менә мин шунда барсам, күпме акча эшләр идем микән дип теге беренче акча сайлый башлыйлар. Мин үзем бу дөньяда кем? Мин халыкка нәрсә бирә алам? Минем һөнәрем, миссиям нәрсәдә дип сораучылар күп түгел. Мин шуңа күрә әйтәм, әгәр дә сез үзегезнең эшегезне, сайлаган һөнәрегезне яратып, менә бөтен җаныгыз, тәнегез белән менә омтылып эшлисез икән, 3нче пункт
Үзеннән үзе килеп чыга. Үзеннән үзе килеп чыгачак. Барысы да аңлашыла. Инде Рөстәм Исхаковны хәзер анда клиентлары көтә, инде озак көтеп торалар, алар безне сөйләшеп бетергәнебезне. Без сезне җибәрәбез. Алар янына бик зур рәхмәт, Рөстәм. Алдагы яңа коллекцияларыгыз белән шушындый эксклюзив, оригиналь модельләрегез белән безне алга таба да сөендергез, Алла берсә. Без алар артыннан карап барабыз, күзәтеп барабыз. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Уңышлар. Сау булыгыз. Махсус MTV каналындагы шоу без тапшыру өчен безнең белән бүген бергә Рөстәм Исхаков булды. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.